Леккеге түзүші бүгін пенсияда болған Нәкия Вәлиева, күп балалы оналар Наталья Весновская һәм Елена Сарникова район башлыгы бүләген шатланып кабул иттеләр. Бик зур рәхмәт. Районның социаль-икътисади үсеше, яшьләр, үсеп килүче буын, гомумән нурлатылар уңайлыгы өчен төзелә торган объектлар өстәл артындагы сөйләшү дустана атмосферада дәвам итте. Алар турында халык беренче чиратта район газетасы язмаларыннан хәбәрдар. Я считаю, что все-таки нам надо сохранить нашу газету «Дружбу», туслах, сохранить ее как можно дольше, именно в печатном виде. 4 бала анасы Елена Сарникова да очрашудан канәгать калды. Район башлыгының әбүнә квитанциясына өстәп бүләк иткән юрган күп балалы гаиләгә һич тә артык түгел. Мы очень благодарны. Без башлыкка бик рәхмәтле, бик яхшы бүләк. Годится. Сарниковларның олы уллары Никита да район газетасын даими укып бара икән. Моя мама была на приеме. Минем әниемә район башлыгы газетага әбүнә бүләк итте. Мин моңа бик шатландым, чөнки район газетасын яратып укыйм. Я очень этому обрадовался, потому что я люблю читать «Дружбу». Сарниковлар үз йортлары белән яши. Балаларга уңайлы булсын өчен бакчаларының зур мәйданына үлән чәчкәннәр. Шунда ук спорт мәйданчыгы булдырырга ниятлиләр. Район башлыгы белән аралашканнан соң Елена үзе өчен нәтиҗә дә чыгарган. Также на встрече мы задавали... Очрашу барышында без район башлыгына үзебезнең кызыксындырган сорауларны юлладык. Алмаз Сәлимович аларга төпле җаваплар бирде. Шәһәрдә тудырылган шартлар безнең балаларга биредә төпләнеп калырга ярдәм итәр. Нурлатның матурлыгына хозурлану, дусларын чакыру, мәдәни күңелләшү урыннарына йөрү мөмкин хәзер. Приглашать друзей в наш город.